Аумағы. Башқұртстан Юлдаш телеканалында юл патрулі тапшыруы. Бүгін сығарылышта. Ялған танытма менен рульга өлтірген автобус водителі кіші ғұмыры қиылған аварияға әләкті. Нуғай Бифтәй шассыһында олы яштағы қатынды тапатқан ир хүкімге тарттырыла. Динар Ғилмеддинов 2012 ел йомғақтарын барланы. Башқұртстанда шәхесі асықланмаған водитель кіші тапатқандан соң вақиға орнын ташлап қасқан. Стерлитамак районы Константинов-Градовка Боголюбовка автомобиль юлында киске 9 яртылар тирәһендә йөк автомобиле менән идара иткән билдәһез водитель юл ситенән барган 59 яшьлек ирде тапата. Ашыгыс медицина ярдәме машинаға килгән сыуык яәүленең гомере өҙөлә. Водитель вақиға орнын калдырып китә. Кызганычка был азала үлем менән тамамланган юл казаһы берәү генә булманы. 1 февральдә Башкаланың интернациональ урамында Шкода Йети менән идара иткән 22 яшьлек катын яәүлене тапата. Олы яшьтәге катын тәгаенләнмәгән урындан юл аша сыгып барган була. Шкоданан һуң уның өстенә юл буйлап хәрәкәт иткән Ford Transit автобусы барып менә. Катын вакыйга урынында ян бирә. Тикшерү барышында автобус водителенең танытмаһы шик уята. Инспекторлар документты интекләп карай башлай, уның ялган булуы һәм бөтенләй башка кеше исеменә теркәлүе асыклана. Осрак буенча 7 тикшерү бара. Авария төнге вакытта теркәлә. Яәүленең киемендә яктылык сагылдырусы элементтар булмай. Өфөлә зебра аша сыгып барган пенсионер катынның гомерен кыйган ир хөкемгә тарттырыла. Ул юл хәрәкәте хәвефһезлеге кагыйдәләренең игътибарһызлык менән кеше гомерен кыю статьяһы буенча гаепләнә. Республика прокуратураһы мәгълүматлары буенча былтыр декабрь айында көндезге сәгатьләрдә Toyota Land Cruiser рулендәге 62 яшьлек ир Нугай шоссеһы буйлап Жилин авылы юнәлешендә хәрәкәт итә. Якынча мәгълүмат буенча ул Жилин авылы транспорт тукталышы янындагы зебрала тизлеген кәметмәүе һөҗүмтәһендә 77 яшьлек катынды бәрдерә. Тән ярәхәттәре алган пенсионер катын шунда ук һәлак була. Тәүдә ир енәят кылуын таныманы. Пенсионер катын юлда рөхсәт ителмәгән урындан сыгып бара ине дип белдерә килде. Вакыйга шаһитларының видео теркәү корылмаларындагы язмаларды карап, водительдең ялганлыгы исбат ителде. Өфө каласы прокуратураһы 62 яшьлек иргә карата енәят эше ачты. Ул юл йөрү кагыйдәләрен бозуда һәм хаксызлыгы аркасында кеше үлтерүдә гаепләнде. 31 январда Дәүләкән калаһында булган юл транспорт вакыйгаһында 3 айлык сабый зыян күрде. Якынча мәгълүматлар буенча авария Матросов урамы менән Котовский тыкырыгы киселешендә теркәлә. Фаразлануынса, 10 модель ВАЗ автомобилендәге 25 яшьлек Өфө егете хәрәкәт итүгә өстенлеге булган 14 модель ВАЗга юл бирмәй һәм уга килеп төкелә. 14 модель ВАЗ автомобиленең 3 айлык пассажиры зыян күрә. Уны урындагы дәвахананың хирургия бүлегенә һалалар. Автобишек баланы 7 ярәхәтләрдән һаклап кала алыр ине. Ләкин авария мәлендә кыз әсәһенең кулында була. 2 февральдә Өфөнең Менделеев урамында Lada Largus менән идара иткән 42 яшьлек ир һул якка борылыш яһагында каршы һыдаттан өстенлекле юлдан килгән 7 модель ВАЗ автомобилен үткәрмәй. Һөҗүмтәлә 2 автомобиль бәрелешә. Авариялы Largus водителе 45 һәм 35 яшьлек пассажирлар ярәхәтләнә. 7 модель Lada водителе зыян күрә. Табиблар уның янындагы катынды дәваханага һала. Ошыга охшаш хәл Башкаланың Әй һәм Киров урамдары киселешендә 1 февральдә теркәлде. Әмма бу аварияла 3 автомобиль катнаша. Якынча мәгълүматлар буенча Chevrolet Cruze Әй урамыннан Киров урамына һул якка борылыш яһай. Бу мәлдә уга Hyundai Solaris бәрелә. Төкелешү көсе Корея автомобилен эргәләге Renault Loganга табан ыргыта. Бу казала зыян күрүчеләр юк. М5 федераль трассаһындагы тайгак юл аварияга килтерде. Якынча мәгълүмат буенча күрше һыдатка күскәндә газель шыуып китеп юл ситендәге кәртәгә бәрелә. Унан ыргып ВАЗ фургонына төкүй. Вакыйга урынына килеп еткән табибларга газель водителен дәваханага озатырга туры килә. Тайгак юл казаларының бердән-бер сәбәбе түгел. Еш кына авариялар бер-беренә ихтирам күрсәтмәүдән килеп сыга. Менделеев урамында 3 машина бәрелешә. Ихатанан сыгып килгән 10 модель ВАЗ автомобиле газельде үткәрмәгән. Һөҗүмтәлә һуңгы кинәт тормозга басырга мәҗбүр булган. Газель артыннан килгән Peugeot микроавтобусы туктап өлгермәй йөк машинаһына, һуңгыһы Ладага бәрелгән. Юл транспорт вакыйгаһының сәбәпләре интекләп тикшерелә. Башкортстанда автобустар аварияга ешрак эләгә башланы. 27 январда Нефаз автобусы менән идара иткән 40 яшьлек водитель революция урамынан Әй урамына борылганда 13 яшьлек кызды тапата. Ул светофорга юл аша сыгып барган була. Авария һөҗүмтәһендә яәүленең башы ярәхәтләнә. Автобус водителе әйтүенчә, ул светофорның өстәлмә уктарына карап борылыш яһаган. Мәктәп укучысының ниндәй төскә юл аша сыгып баруы административ тикшерү барышында асыкланачак.
Автобус менән yana bir авария 31 гыйнварда теркәлде. Ульянов урамында 51 маршрут буенча хәрәкәт иткән ямагат транспорты менән Renault Logan бәрелешә. Якынса мәгълүмат буенча пассажир микроавтобусы Ульянов урамы буйлап хәрәкәт иткән. Еңел автомобиле Калинин урамына борылырга теләп газельгә төкөй. Юл транспорт вакыйга һөҗүмтәһендә маршрут автобусындагы 4 пассажир ярәхәтләнә. Әмма уларның мөсәвви медицина ярдәменнән баш тартты һәм өйләренә кайтарыла. Еңел автомобильдә иһә водитель һәм уның 2 пассажиры зыян күрә. Улар төрле тән ярәхәтләре менән дәваханага урынлаштырылган. Охшаш авария Комсомол урамы менән Сәйит Галиев бульвары киселешендә булды. Якынса мәгълүмат буенча газель микроавтобусы Комсомол урамынан борылыш яһаган вакытта маневрның хәвефлелеген игътибарга алмай. Шул вакытта уга каршы һәлаттан килүче Шкода Румстер бәрелә. Шаһиттар әйтүенчә, микроавтобус светофорның үткәрмә күрсәткечләре буенча борылыш яһаган. Еңел автомобиле тыелган төскә үтеп калырга кабаланган. Шулай ашыккан ашка бешкән тиләр. Бу аварияла һәр водительдин гаебен тиешле органнар асыклар. 2017 елда Башкортстан юлдарында 512 кеше һәлак булган. Уларның 20-се балалар. Был Волга буе федераль округындагы иң югары үлем күрсәткесе. Башкортстандың баш автоинспекторы Динар Гыйлметдинов ошо туралы матбугат конференциясында хәбәр итте. Ведомство итәкчесе билдәләвенчә, транспорт сараларының бәрелеше һөҗүмтәһендә күп кеше гомерләре кыелган. Уларның сәбәбе еш кына кагыйдәләрдә ханга хукмау һәм юл хәрәкәтендә катнашучыларга карата ихтирам күрсәтмәү. Ел йомгакларын барлаганда юлда балаларның ярәхәтләнү осракларына Динар Гыйлметдинов айрым тукталды. Былтыр 23 бала һәлак булган. Уларның 17-һе транспорт саралары пассажиры булган. В прошлом году погибло 23 ребенка, из них 17 детей были пассажирами. Это говорит о том, что виноваты родители, взрослые, которые перевозили своих детей. А то мы сегодня все привыкли, что госавтоинспекция за это отвечает. К сожалению, давайте ответственность перенесем на всех вместе, кто ездит на автомобилях, почему они не сохраняют жизнь своих детей, перевозя их на автомобилях. Былтыр республика юлдарында 28 мең исерек водитель туктатылган. Был Рәсәй буенча Мәскәүдән кала икенче күрсәткеч. Елдан ел исеректәр руль артына ешрак ултыра. 28 мең туктатылган водитель. Димәк, 28 мең авария искәртелгән. 118 погибших пьяных, когда водители в состоянии алкогольного опьянения находились. Это 40% рост. В 2016 году тоже у нас 42% рост был погибших ДТП с пьяными водителями. Эту цифру вот мы никак не можем стабилизировать. Это, наверное, тоже один из таких моментов, когда люди, так скажем, не боятся, управляют, и ни в чем не винные люди погибают на дорогах. Бер сәгать эчендә Динар Гыйлметдинов журналистларның 35-тән ашу һорауына җавап биреп өлгерде. Матбугат конференциясын тәмамлап, баш дәүләт автоинспекторы юл хәрәкәте хәвефлелеге кагыйдәләрен тәвәл үтәргә сакырды. 2017 ел йомгаклары буенча юлда балаларның ярәхәтләнү осраклары иң көнүзәк темага әйләнде. Юл хәрәкәтенең яшь агзалары юлдагы бөтә хәвефле мәлдәрдә тиешенчә аңлап та итмәй. Шуңа безнең махсус хәбәрчебез Дарья Захарова республиканың баш автоинспекторы янына юлланды. Көтелмәгән кунак Дарья өчен күңелле сюрприз булды. Есть какие-нибудь методы проверки знаний безопасности дорожного движения у детей? Ну вот сегодня мы вместе с нашими партнерами, так скажем, сделали конкурс и олимпиаду по правилам дорожного движения, где дети сдают правила дорожного движения, и на олимпиаде уже кто лучшее место займет, то первое место займет, то какие номинации занимает. Да? Эту олимпиаду поддержала вся страна, как бы она началась у нас в Республике Башкортостан, что правила дорожного движения сдают дети любых возрастов, которые ходят в школу, так скажем. Как вы работаете, чтобы уменьшить количество аварий с участием детей? Значит, сотрудник госавтоинспекции целенаправленно работает именно с водителем, который перевозит детей. Значит, кто не понимает, уже неоднократно как бы мы выписываем протоколы. Все, к сожалению, думают, что эти аварии нужны для сотрудников госавтоинспекции. Эти нужны в первую очередь самим родителям, которые перевозят своих детей. Поэтому мы будем еще ужесточать эти требования, как бы будем еще более усердно работать. Махсус хәбәрчебез Дарья Захарова менән берлектә Динар Гыйлметдинов янына Салават Юлаев хоккей клубы уенчысы Григорий Панин да кунакка килде. Как вы относитесь к обеспечению безопасности детей на дороге? Я очень положительно к этому отношусь. Это, наверное, такое приоритетное должно быть, то, что дети должны там соблюдать правила перехода через пешеходные переходы, и родители вообще, в принципе, должны учить, чтобы была безопасность у детей. А у вас дети есть? Конечно, у меня 2 мальчика. А вы сажаете своих детей в детское удерживающее кресло? Конечно, сажаю. Когда мы садимся в машину, у меня одному
2,5 года, второму 6,5. Один садится в специальное кресло, там, которое разрешено по определенному возрасту и весу, а второй садится в такой, как он называется, такая вот подставка на сиденье. Меня зовут Панин Григорий, я являюсь игроком хоккейного клуба «Салават Юлаев». Я водитель со стажем. В автомобиле всегда пристегиваю ремень безопасности. Дети ездят в специальном детском кресле. Мои дети – моя безопасность. С вами была Дарья Захарова. Будьте аккуратны на дороге и удачи в учебе. Патруль автомобиле елына 150 000 сақырымдан ашуы юл үтә. Без ышаныслы машиналарды хайлайбыз. Peugeot Citroen брендына өстінлік бирәбез. Автомобиль таң автоудәге Башкортостандағы Peugeot һәм Citroen автомобильләренең рәсми дилері тарафынан бирелде. Новый Peugeot 3008 – самый ожидаемый кроссовер и обладатель титула «Автомобиль года 2017». Автомобили в наличии в салоне Танавто по специальной цене. Только в Центре китайской медицины «Золотой дракон» ведут прием китайские доктора, диагностика по пульсу, точечный массаж, иглотерапия, кровопускание. Менделеева, 229, телефон для записи 286 03 03. Видео язмаларыгызды бәйләнештә социаль селтәрендәге безнең төркемгә һәм patrol@krolikufa.ru электрон адресына ебәрә аласыз. Һез юл патруле тапшыруын караныгыз. Юлдарыгыз һәр вакыт асык булсын. Уңышлар һезгә. У нас прекрасная страна. Особенно с высоты птичьего полета. Кролик Аэро. Вся Россия как на ладони.